Мы живем под девизом. Кто берет, наполняет ладони, кто отдает, наполняет сердце. Олушы учларын тутырса, беруші ерегін. Гомерен тормыш гармониясын иретүгә багышлаган акыл иясе Лао Цзы язып калдырган мәгънәле фикер әлеге гаиләнең яшәү шигары. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Күреп торасыз, инде шундый зур гаиләгә килеп кирдек. Кызганычка каршы инде бүген Наил әфәнде иптәшегез эштә булды. Шулай бит, әйдәгез сезгә бирек инде Дилбегәне таныштырыгыз. Мин Рәйсә булам. Бу безнең гаиләбезнең балалары жортысы да юк әле монда. Әле барысы да юк монда име? Барысында санасак 21. Балалар йортында эшли башлаганда мин күп еллар элек хәтерлим, һәрберсен яп кайтасы килә. Кунакка алып кайта башлагач, беренче балаларны менә ирем Наил, ул миңа шулай дип әйтте. Нигә аларны жалгап кайтасың, аннары сон тагын китәсең. Сум әйтәм, ничегрәк алып калсак, күптән алып калырга кирәгендә дип, менә шуннан башланды. Шулай. Нигә аларны тегендә монда йөртмәле, өйдә генә калсыннар да, менә шуннан безнең Башланып китте инде. Ничәнче еллар инде бу? Беренче балалар менә безнең Никита беренче класста, алар инде миңа уже тормышка чыгып, ыныкларыбыз да бар инде. Бүләк инде, шулай субханалла, алар да тавыш бирә, аңлаган кебек. Менә ул вакытта балалар ала башлагачтан, әни җана мин килгәчтен, ул миңа әйтте, җөрәгеңдә күпме урын бар, шул хәтлек балалар ал диде. Чөнки минем әни 1 яшеннән ятим булып калган. Уги әнисе көннәрдән бер көнне өйгә кертмәгән генә. Менә безнең әни 7 яшендә чыгып киткән, өйдән өйгә, авылдан авылга җөреп, Казанга килеп җиткән. Шул Казанга килеп җиткәч бер өйгә шакыган, и шунда анарга бер бабай ачкан. Бабай ачып җибәрде дә ишекне ди. Мин кичкене кенә басып торам ди әни әйтә. Эй, кызым, мин сине күптән көтәм бит дип, менә шул гаиләдә әни безнең 8нче бала булып ләгеп, үсеп җиткәнче шунда яшәгән. Ул әйтә, менә шул гаиләдә яшәгәндә бер тапкыр да мин сизмәдем үземне асрау икәнемне. Алынган бала икән, безгә уланып сиздермәде дә. Менә шул күңелендә бик булган әнинең. Мин хәтерлим, мин кичкенә вакытта әни әти үлгәчтен бик каты җирдә ул бала алырга дип. Без ул вакытта бик авыр иде бит инде, үзе генә калган, без 5 бала үзебез. Ул вакытта оласы балаларны ирең булмагач бик кыен иде. Менә шуңа күрә безнең әнинең хәер дугасы безнең гаиләбезгә кояш булып кирде. Менә бит субханалла үзенең бер тарихы бар икән. Бу кичкенә генә дәүләттә үз лидерлары, уставы да бар. Аның кануннары өлеше диварларга да язылган. Әлеге гаиләдә син тиеш дигән төшенчә юк. Балалар гызырләренә дә каршы килмиләр. Барысының да үз вазифалары бар. Һәркемгә эш бүленгән. Бөтенесе бер юлы бакчага чыкса, ярты сәгать эчендә эшне тәмамлап та керәләр. Җаваплылык хисе кеше яшьтән үк тәрбияләнә. Өлкәннәр кичкенәләрне карый һәм өйдә тәртип, гармония хөкем сөрә. Тәрбияле бала иң зур бүләк дип әйткән бит безнең илгәрләребез. Менә тәрбия нәрсәдән башлана сезнеңчә? Мәхәббәттән. Балаларга җылылык, мәхәббәт, башка бер нәрсә дә кирәкми. Калганын балалар үзләре тормышка үзе бәхете белән, үзе ризыгы белән кирип килә. Шулай инде Рәйсә ханым. Әлбәттә, ләкин менә мәхәббәтне күрсәтү нәрсәдән башлана? Ул бит бер елмаеп торгына түгел. Үзебезнең бер девизыбыз бар. Үзебезнең гаиләдә. Ул, конечно, русча, без аны әйтәсебез килә. Балалар әйтәбезме? 17 раз обнять, поцеловать раз 10. Лишь так счастливей стать сумеют наши дети. Миңнуллина Латыповлар 2021 елгы ел гаиләсе Бөтен Россия конкурсында җиңүче булган. Тиздән тагын сәфәргә җыенасыз. Нинди конкурска барасыз?
Ну-ка, расскажите, девочки. Наша мама. Кызлары Венера Рәйсә ханымга быел герой ана исеме бирелгәнен горурланып сөйли. Бәхетле ана Мәскәүгә тантаналы чарага җыена. Әлеге гаилә үзенең таланты белән дә гаҗәпкә калдыра. Рәйсә ханым 2011 елда оештырган Күләгәләр театры гына да ни тора. Казанга менә ишетми торган балалар җана барып, без бик хайран сөенеп кайттык. Алар бит күреп кенә ишетмиләр, ә менә күләгәдән күреп, алар бик бәхетле булдылар. Менә шуннан кайткачтын без уйладык, без бик дөрес юлда, без бик дөрес направлениедә. Шундый сез инде үзегезгә генә спектакль күрсәтмисез, аларны чыгыш ясар өчен әзерлисез, әйме? Балаларга ул бик зур юл ачыла, алар үзләре дә өйрәнәләр. Без бик творческая семья. Иҗади гаилә икәнен инде күренеп тора. Без бик жаратабыз. Бөтен конкурсларда участвовать итәргә жаратабыз. Менә инде бүгеннән үк артист инде бу иҗади икәне күренеп тора. Шулай исеме ничек соң бу бәләкәчнең? Ралинәме? Ралинә менә үсеп килә. Амели. 2023 елны әлеге гаиләдә бер юлы 6 бала укуларын тамамлый. Өчесе киллият тамамлап, дипломлы белгеч була. Адель Харисов Яшел Үзән медицина киллиятын кызыл дипломга төгәлли. Александр Захаров Тәтешнең гражданнар яклау киллиятын, Регина Хәсәнова Апас аграр киллиятын тамамлый. Милена Латыпова, Максим Абдуллин һәм Кирилл Никитин Нурлат урта мәктәбенең 9-нчы сыйныфын тамамлап аттестат ала. Алар безнең профессияны да үзләре сайлап алалар. Без тырышабыз инде һәрбер балага укысыннар, высшее образование алсыннар дип без тырышабыз. Менә безнең инде үзебезнең медигыбыз да бар, педагогика да менә Укытучыбыз да бар инде. Укытучыбыз да бар, алар кайталмадылар менә. Икенчене көтәбез, тагын бер бала көтәбез. Шулай гаилә мәшәкатьләре белән. Безнең кызлар, җегетләр, мин аларга гел әйтәм, укыгыз. Белем яктылыкка нурга илтә. Менә безнең монда бик матур кызыбыз Алсу утыра бит әле. Алсу, ничек соң хәлләр? Кайда укыйсың син хәзер? Мин укыйм мәктәптә. Ничәнче класс? Мин 7 класс. 7-нче сыйныфта име? В школе мне нравится больше всего это общество и география. Я ходила на кружок театрального, а когда наступает зима, я хожу на лыжи. Безнең менә Алсу бик матур ясый. Милена, Абелина уже гитарада уйныйлар. Һәрбер бәйрәм безнең үзенә бер тылсымлы дип әйтергә. Һәрбер мәҗлес безнең изюминка белән уза. Субханалла, сезгә менә шушындый балаларны алып тәрбияләү насип булган. Менә үзләрендә тыңлап карыйк әле. Әнине тилне без бик яратабыз. Бик зур рәхмәт. Мы очень благодарны нашим родителям за то, что воспитывают нас такими хорошими, трудолюбивыми, честными, добрыми. Мы благодарны за то, что они дарят нам свое тепло и ласку, за то, что показали нам, что такое настоящая семья, что такое любовь. 21 баланы сыйдырыр өчен өйдә зур булырга кирәк бит әле. Әлеге гаиләгә район җитәкчелеге ярдәме белән янкырма төзеп биргәннәр. Өйдә аерым бүлмәләрдән тыш бергәләп җыелу, планнар кору өчен аерым махсус зал да бар. Безнең бу дөньяда баласыз гаиләләр. Мин шуны әйтергә телим. Курыкмаска кирәк. Бу дөньяда һәрбер бала үзенең әнисе әтисен тапса, менә шул зур бәхет. Балаларның яхшы якларын гына күрсәң, алар барсы да әйбәт. Безнең заман герое дигәндә нәкъ менә Рәйсә һәм Наил кебек әти-әниләрне күздә тотабыз. Аларның җан җылысы барлык балаларына да бүлеп бирергә җиткән. Шушындый балаларны алып тәрбияләгәнегез өчен сезгә дә, әлбәттә инде Наил әфәндегә дә, аларга шундый үзегезнең күңел җылыгызны өләшкәнегез өчен үзем исемнән дә, тамашачылар исемнән дә Рәйсә ханым рәхмәт әйтәсе килә.
Хөрмәтле тамашачылар, без сезне Яшел Үзән районының Нурлат авылында яшәүче Латыпова Миңнуллиналар гаиләләре белән таныштырдык. Сезнең белән сау буллашабыз, киләсе очрашуларга кадәр.